Киләсе котлау хатыбыз 50 яшьлек юбилейын каршы алучы Хәсәнова Рузилә Фәнил кызына багышлана. Йонны авылында туып үсеп, бүгенге көндә Уяндык авылында матур гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң сөйкемле, иң яраткан кызым, тормыш иптәшем әниебез Рузилә Фәнил кызын күркәм бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Кадерле кешебез Халидә һәм Фәнил Галләмовларның үрнәкле гаиләсендә 3нче сабыйлары булып, 2 улдан соң көтеп алынган кызлары дөньяга килә. Ул мәктәпне тәмамлагач Уфа финанс техникумында белем ала. Кулына диплом алган белгеч юллама белән Илеш районының Кыргыз авылына эшкә кайта һәм шунда булачак тормыш иптәше Азат Каниф улы белән танышып, кавышып, матур гаилә корып җибәрәләр. Хәсәновлар гаиләсендә 2 бала дөньяга килә: Айрат һәм Алия. Безне әти белән әни пар канаты астында җил яңгыр тидерми, иркәләп, назлап үстерделәр, аякка бастырдылар. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай берсен сиңа һәр көнеңдә. Син булганга күрә, әни җаным, бу дөньяда бары нур гына, нур сибәсең, һич сүрелмәсен, озак яшә, исән бул гына. Кош кортын да асрап, бакчасын да, җиләк җимешен, яшелчәләрен үстереп, булганына шөкер итеп, яшибез, Аллага шөкер дип, дәвам итә хат юлларын тормыш иптәшегез Азат Каниф улы. Мең рәхмәтлемен барысы өчен дә, ярдәмеңне тоеп бүген дә, якты маяк булдың юлларымда, йолдыз булдың гомер күгемдә. Бүгенге көндә яраткан әнисе Халидә апа белән бер түбә астында яшиләр. Кызымның кулыннан килмәгән эше юк. Пешергән ашлары, камыр ризыклары һәр чак телеңне йотарлык, беләгән кул эшләре, үстергән гөл чәчәкләре күзләрнең явын алып тора. Минем өчен җан атып, хәстәрләп яшәгәнең өчен зур рәхмәт, балам. Сезгә саулык телим һәр дугамда, тигез бәхет телим һәр вакыт. Мең рәхмәтләр әйтеп, чын йөрәктән карыйм сезгә, сөеп, яратып. Алтын юбилейң белән котлап, бүген сиңа җир йөзендәге иң изге теләкләрне телисе килә. Гел шулай олы җанлы булып, һәр туасы иртә сиңа бары сәламәтлек, шатлык, куанычлар гына алып килсен. Балаларыңның игелеген күреп, әтиебез белән тигезлектә, шатлыкта, безнең терәк булып, кадер-хөрмәттә, күңел тынычлыгында матур, хәерле гомер кичерергә язсын. Йөрәгебезнең энешкә кылларыннан чыккан иң изге теләкләрне сиңа юллап әниең Халидә, тормыш иптәшең Азат, улың Айрат, кызың Алия, киявең Рузил. Хөрмәтле юбилярыбыз Рузилә Фәнил кызы, матур юбилейгыз мөбарәк булсын. Киләчәктә сез уйлаган уйлар, теләгән бар теләкләрегез дә тормышка ашсын. Якын кешеләрегезнең җыр бүләген кабул итеп алыгыз. 50 яшьлек алтын юбилейгыз мөбарәк, табыннарыгыз түгәрәк булсын. Bir yılmayıp qaradın nige, partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar terse de, üzüngünü siyem, partlık gitse de. Ömür ütse de, şallar terse de, üzüngünü siyem, partlık gitse de.
жетсе